Рамадан айына якынлашып килгән айларыбыз безнең Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан айы Рәҗәб Шәриф айы бит инде. Һәм дә Шәгъбан, Шәгъбаннан һуң Рамадан айына керә. Рәҗәб айы ул Рамадан айының алдындагы ай гына түгел, ул әзерлек айы. Рәҗәб айында без урада тотабыз, нәфил урадалар тотабыз. Был ябай гына урада түгел бит инде. Бер көн Рәҗәб айында тоткан ураданың әҗер савабы 3 еллык дип әйтеләр. Аллаһ Тәгалә 3 еллык гөнаһларыңды ярлыкар дип әйтелгән бит инде. Шуңа был ябай түгел икән аңлата. Моның менән Аллаһ Тәгалә безгә. Һәм дә Рәҗәб айыннан һуң Шәгъбан айы килә. Шәгъбан айыла Пәйгамбәр Мөхәммәд галәйһиссәламның яраткан айы. Безнең Мөхәммәд галәйһиссәлам әфәндебез Шәгъбан айында тулыгынса урадалы булган, урада тоткан. Ә безгә әйтә инде Пәйгамбәр Мөхәммәд галәйһиссәлам Шәгъбан айында ла үзегезнең күпме тоталаһыгыз, шул сакта тотыгыз дип безгә лә кәңәш иткән Шәгъбан айында ла тотырга. Шуңа был безнең әзерлек айдары. Рамадан айына. Рамадан айына төрлесе әзерләнә. Кайсы бер кешеләр үзләренең яһаздарын юнәтеп, матурлап, ниндидер бер әйбер алып калайым Рамаданга хәтлем, ниндидер бер ризык алып калайым Рамаданга хәтлем дип әзерләнәләр кайсы бер кешеләр. Монысын әйтернем бик тә дөрес түгел. Рамадан шәриф айына ул мәгънәвияттән күңел менән әзерләнергә тиешбез. Без ниятне ныгытырга тиешбез. Рамадан айына җитеп килгән һайын шул Шәгъбан айына, Рәҗәб айына кирип, Шәгъбан айына кирип, без үзебезнең ниятебезне, Аллаһ Тәгаләнең каршысында булган иманыбызны ныгыта киләбез. Чөнки был шундай рухи яктан бай ай, күңелдә үстерә торган, иманды үстерә торган ай бит инде был Рамадан шәриф айы. Шуңа бушка гына был айда без урада тотмайбыз, чөнки был айда безнең изге Коръән Кәримебез, Пәйгамбәр Мөхәммәд галәйһиссәламның иң зур мөгъҗизәһе безгә индерелгән. Һәм дә Шәгъбан айының безнең бараат кесе итеп килә. Был изге төнебез, гөнаһларны гафу итә торган төн, теләкләрнең кабул була торган төне бит инде. Монда күп итеп әйтергә була буларды. Аллаһ Тәгаләнең bütün рәхмәт ишекләре асык һәм былай ябай көндәрдә бит инде без Аллаһ Тәгаләгә күтәреп кулларыбызны дуа кылабыз. Я Раббым, Аллам, безнең гөнаһларыбызны ярлыкка, безгә шуны бир, тегенеһен бир, буныһын бир дип күп теләктәр теләп дуа кылабыз. Ә менә был бараат кисендә Аллаһ Тәгалә үзе һорайды. Юкмы минең бәндәләремнең берәүһе дуа кылысы, миннән һораусы дип, ул Аллаһ Тәгалә үзенең 70 рәхмәт ишеген асат. Шуңа был көндәрдә һәм төндәрдә изге төндәребездә гафләттә үткәрмәйек, гунах йокыгында, наданлыкта үткәрмәйек. Шул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешә торган сәбәпле төндәр булар, шуларны без гыйбадәттә үткәрергә тиешбез. Бараат төнендә йокларга ярамай мөселман кешенә.